Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Mekke müşriklere anlaylar. Alar Müslümanlarga бар edik Mekke җирлегендә генә зыян сала алалар. Шушы җирлектән чыгып киткәч, аларның башка кешеләр кырында мөселманнарга карата тешләре үтми. Һәм инде алар ике фикергә киләләр. Ягъни Мөхәммәд саллаллаһу алейхи ва сәлламнан ничек кутылып була? Беренче юл ул үзе баш тарта, һәм бу мөмкин булмаган юл. Икенчесе аны үтерү. Монсы да мөмкин түгел, чөнки Әбу Талиб әлегә аны саклап килә. Һәм инде мөшрикләр бер төркем булып, Әбу Талиб янына барып сөйләшәләр. Һәм инде әйтәләр: "Без сиңа инде мөрәҗәгать итеп караган идек, син тыймадың, шушы энеңне, ул безнең бабайларыбызның диннәрен бетереп ташлады ди. Без аны инде үзең тыймагач, без тыербыз ди. Ягъни без аның башына җитербез ди." Һәм инде шушындый очрашудан соң Әбу Талиб Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва сәллям белән сөйләшә һәм әйтә: "Бүген синең иптәшләрең, ягъни кабиләдәшләрең килде һәм шушы сүзләрне әйтте" дип, аларның инде янаганнарын җиткерә. Һәм инде Расулуллаһ саллаллаһу алейхи ва сәллям инде Әбу Талиб аңа ярдәм итүдән туктагандыр дип уйлап, үзенең абысына мөрәҗәгать итә, ягъни җавап бирә. Әгәр дә ди, миңа динемне таратудан туктаганым өчен бер кулыма кояшны, икенче кулыма айны куйсалар, мин бер вакытта да ризалашмас идем ди. Һәм инде яисә бу дин җиңеп чыга ди, яисә мин үзем ди шушы юлда шаһид булып китәм ди, ягъни үләм ди. Ягъни бу Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва сәллямның никадәр шушы эшкә бирелеп эшләвен күрсәтә. Һәм инде аның инде күңеле тула, ул инде уйлый, Әбу Талиб аны ярдәмсез калдыргандыр дип, һәм инде чыгуга таба юнәлә. Әбу Талиб аны туктатып ала һәм әйтә: "Эй, энекәш ди, сиңа ди ярдәм нәрсә кушылган, шуны үтә ди, мин инде булдыра алганча сиңа ярдәм итермен" ди. Аннан соң тагын чираттагы бер очрашу була. Мөшрикләр Әл-Валид ибн Әл-Мугираның, аның инде уллары күп була, шуның бер улын җитәкләп алып киләләр, яшь егетне. Һәм инде Әбу Талибка әйтәләр: "Менә Әбу Талиб ди, бу безнең иң яхшы егет ди. Ул синеке булачак. Сиңа ничек кирәк, сиңа шулай хезмәт итер ди. Син безгә алмашка үзеңнең энекәшеңне бир ди, ягъни Мөхәммәд саллаллаһу алейхи ва сәллям, һәм без аны үтербез ди." Һәм Әбу Талиб бик нык исе акылы китә, чөнки мондый тәкъдим ул башка сыя торган тәкъдим түгел. "Мин сезгә ди үземнең улымны бирермен, һәм сез аны үтерерсез, һәм мин сезгә ди сезнең улыгызны үстереп бирергә тиешмен" ди. Һәм инде бик начар тәкъдим ясадыгыз сез миңа дип, инде шушындый сүзләр белән аларны озатып җибәрә. Һәм инде Мәккә мөшрикләре Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва сәллямгә каршы Әбу Талиб исән булуына карамастан дошманлыгын инде ачыктан-ачык күрсәтә башлыйлар. Әлбәттә, моңа мисалларны бик күп китерергә була. Мисал өчен, шулык Әбу Җәһлнең Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва сәллямны бер вакыт инде башына суга таш белән, яисә инде Әбу Ләһәбнең Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва сәллямның туганы була бит инде, ике туган энесе, шуның Әбу Ләһәбнең улы Гутайба. Бу инде Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва сәллямның ике туган энесе була. Ул бер вакыт Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва сәллямгә килә һәм аның күлмәген шулайтып ала, күлмәге йыртыла ди һәм әйтә ул: "Мин ди Нәҗмгә дә ышанмыйм ди", ягъни Коръән сүрәсе белән Нәҗм сүрәсен әйтә, шуның ике аятын китерә, "Шуңа да ышанмыйм, монысына да ышанмыйм" ди. Һәм инде Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва сәллям битенә төкерә, Расулуллаһ саллаллаһу алейхи ва сәллямгә ләкми генә кала. Һәм Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва сәллям әйтә: "Эй Аллаһ ди, моңа ди үзеңнең арысланнарның берсен, үзеңнең этләреңнең берсен җибәр әле" ди. Һәм чынлап та Шамга киткәч, сәүдә эшләре белән Гутайба төн җиткәч, көтмәгәндә арыслан килеп чыга. Һәм Гутайба әйтә: "Минем ди туганым мине үзе Мәккәдә булып, мин Шамда була торып мине үтерде" ди. Ягъни Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва сәллямның шушы бәддога кылганын инде ул һичшиксез тормышка ашачагына ышанган була. Һәм ни хикмәт, шушы арыслан бөтен тегәрәтләрне үтеп, Гутайбага килә һәм аның башын кабып, шулай үзеп дип әйтик инде, шушыны үтерә. Аннан соң башка мисаллар да бар. Мисал өчен, берсе Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва сәллямны буа башлый, аларны инде Әбу Бәкр айырып ала,
Әбу Бәкір берничә тапкыр айырган дип әйтәләр. Бер вакыт Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва салламны кыйнамакчы булалар һәм Әбу Бәкір радиллаһу анһу алар каршына чыгып, сез дия кешене Раббым Аллаһ дигән өчен генә дә шулай итеп аңа карата вахшиләрчә мугамәлә күрсәтерсезмени дип, инде Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва салламны яклый башлагач, бөтенесе бурылалар да Әбу Бәкерне кыйныйлар ди. Һәм инде риваят ителә, Әбу Бәкер күк булып кайтып керә, аның дия шәшенә тоткач, аның шәше куйыла торган була ди. Шул хәтле теге шәчләреннән тартып, нык-нык итеп инде кыйныйлар Әбу Бәкер радиллаһу анһуны. Һәм инде башка мисалларында күп китерергә була. Һәм менә шушындый вакытта бик зур ике вакыйга була. Бу инде Аллаһ субхана ва тааляның аятларына карасаң да, Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва салламның хадисләренә карасаң да, анда инде еш кына шундый сүзләр кулланыла, авырлыктан соң җиңеллек килә ди. Һәм менә шушы вакыйгаларда да, шушы кыссаларда да без күрәбез, менә бу Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва салламга карата һәм аның сахабаларына карата булган авырлыклар, сынаулар һәм аңа алмашка шундый бер җиңеллек килә. Бу ике зур шәхеснең ислам динен кабул итү белән бәйле. Берсе аның Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва салламның әтисенең ир туганы. Абыйсы була инде безнеңчә әйткәндә Хамза ибн Абдул-Мутталиб радиллаһу анһу. Ул Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям белән әле сөт туганы да булып чыга. Чөнки аларны Әбу Ләһәбнең инде кулы Сувайба бергә имезгән була. Ягъни кичкенә вакытта Хамзаны, аннан соң инде Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва саллям тугач, Пәйгамбәребезне Сувайба шулай ук имезгән була. Һәм алар монда кан туганда, сөт туганда булып чыгалар. Һәм вакыйга булайрак була. Бер вакыт Әбу Җәһл Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва салламны килеп, инде аны мыскыл итә башлый. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям бер нәрсәдә дип җавап бирмәй. Һәм Әбу Җәһл аның башына таш белән бирә, һәм инде Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва салламның башы каный. Моны күреп торган бер хатын инде аудан кайтып килгән Хамзаны каршы ала. Аны әйтәләр, Габдулла ибн Җадган дигән кешенең ирекле кулы дип әйтәләр. Ягъни илектән кул булган һәм ул иреккә җибәрелгән була. Ул инде Хамзаны каршы ала һәм әйтә, Әбу Җәһл шулай эшләде, синең инде инеңне ул җәрәхәтләде ди. Һәм Хамза бик нык кызып китә шушы гамәлгә, шушындый теге ничек әйтеп, куш тырнаклар эчендә батырлыгына шушы Әбу Җәһлнең. Хамза ул бик нык батыр кеше була, үзе дә. Ул бик нык булдыклы кеше була, ул бик нык гаскәри, шундый көчле, өйрәтелгән, яхшы сугышчы, яхшы гаскәри була. Һәм ул менә шушы кабиләнең, Мәхзумиләр кабиләсенең җыелып торган җирләренә бара һәм әйтә, әйди син минем энекәшемне рәнҗеттең ди. Мин аның динендә була торып ди. Һәм инде үзенең шушы җәясе белән ала да Әбу Җәһлнең башына бирә. Һәм шушы эшенә турып басалар Мәхзум кабиләсе, ягъни Әбу Җәһлнең кабиләсе. Хамзаның эшенә, ягъни тегеләр турып башкач, җавап итеп Хашимиләр турып баса. Булар Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва салламның гаиләсе. Һәм инде сугыш башлана яза, низахка кирип китә язалар. Һәм Әбу Җәһл үзе туктатып кала. Туктагыз ди, мин чынлап та аның ди энесен рәнҗеттем ди. Һәм ни хикмәт, менә шу Хамза радиллаһу анһу беренче мәлне Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва салламны теге туганлык җипләрен саклау өчен, ягъни электән шушындай туганлык җипләре бик нык көчле була гарәпләрдә, шуның өчен генә әйткән була. Ләкин Аллаһ Тәала аның йөрәген инде үзенең хикмәте белән, үзенең мәрхәмәте белән йөрәген ислам өчен ача. Һәм инде Хамза радиллаһу анһу ул шушы ислам диненең зур бер батыры булып тора. Ул Аллаһ Тәаланың арысланы булып тора. Һәм инде бик нык ихлас, бик нык күркәм, бик нык батыр кеше була һәм аның исламга килүе мөселманнар өчен әлбәттә ул бер җиңеллек булып тора. Аллаһ Раббыбыз һәр барчаларыбызга да ныклы иман, тәүфиq, hidoyat, istiqomatlарын берсен, кушканнарын үтәп, тыйганнардан тыелып яшәргә һәр барчаларыбызга да насыйп итсен.